Боз астынан балык тотарга яратучылар өчен көне дә матур булды. Йораша балык тотучылар арасында тәҗрибәле балыкчылар да, өйрәнчекләр дә бар иде. Монда үзенең бер менә атмосферасы бар, үзенең бер төсле братство дип әйтмәйме, алар бөтенесе сөенеп киләләр. Саф һава, һәрберсенең әйбәт настроение. Менә бик сөендерә балалар белән, гаиләләр белән киләләр, хатыннары белән, ирләре белән алар да тоталар. Гаиләнең ныклыгы, гаиләнең бердәмлеге менә шунда инде ул. Алтын балык фестивале уздырыла 7-нче тапкыр быелна. Аллага шөкер, туктатырга җыймыйбыз. 10-нчы да булыр, 15-нче да булыр, Алла бирсә. Һәм инде мин бик зур рәхмәт итәсе килә безнең спонсорларга. Кайсы районга килсәң дә, барсында да бар менә шушында бер мәҗлес әйбит. Безнең дә шушы бер районның матур, ямьле бәйрәм булып торсын дип әйтәсе. Ярышта катнашучылар саны елдан-ел арта бара. Фестивальгә быел да Кошы-Тирә район балыкчылары теләп кушылдылар. Һәр тоткан балыкка сөенә утыра торгач, билгеләнгән ярыш вакыты да сизелми үтеп китте. Җәйгелекне яратам, кышка бик төшкәнем юк инде. Менә быел беренче тапкыр төштем әле күрергә, барырга. Елдан-ел артып бара халык. Бәйрәмнәргә һәр ел саен катнашырга тырышабыз. Менә 7-нче хәзер 7-нче сезон диярсәң инде, һәр ел саен килеп, менә семья белән, балалар белән килеп, шушы уеннарда катнашабыз. Җәй көннәрдә балыкка йөрергә бик яратабыз инде. Табигатькә чыгып, шушы саф һавада рәхәт итеп ял итеп кайтабыз. 4-нче мәртәбә катнашам мин. 4 ел рәттән. Бик әйбәт оештыралар, бик зур рәхмәт. Беренче тапкыр килдем бу балыкчылар ярышына дип әйтергә. Гомумән кыш көне беренче тапкыр балыкка килдем. Күпме кыста берде, достым, барырга вакытым менә кызып китмәле быел нишәтер. Ярышта беренче урынны һәм иң күп балык тотучы номинациясендә җиңүне 142 балык тоткан Булат Бәдретдинов алды. Икенче урында 86 балык эләктергән Йорчаллы кунагы Сергей Ромжин. Өченче урында 46 балык тоткан Язилә Садретдинова. Иң олы балык номинациясендә алдынгылык Рафис Нургалиев та булды. Ул 22,5 см зурлыкта балык тоту бәхетенә иреште. Мисс балыкчы исеменә Мәтрәйдән Илүзә Гыйзетдинова лаек булды. Иң яшь балыкчы 2 яшьлек Айзилә Фәрхетдинова, бәйгенең иң тиз браулаучысы Иске Вәрештән Айнур Садретдинов булды. Теләгән һәр кеше кайнар чәй һәм учакта пешкән уха белән сыйланды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.